Банк группасына керүче Дивон Кредит акционерлык банкы барыгызга да күңелле кичләр һәм яхшы кәеф тели. Уважаемые зрители, артисты концерта будут вам очень признательны, если во время мероприятия отключите или поставите на беззвучный режим свои сотовые телефоны. Желаем вам приятного отдыха. Хөрмәтле тамашачыбыз, концерт вакытында кесә телефоннарыгызны сүндереп яки тавышсыз режимга куйсагыз, калган тамашачыларга һәм артистларга зур ихтирам күрсәтерсез. Сезгә бүгенге тамашадан ләззәт алып, күңелле ял итүегезне телибез. Рәхмәт! Яратам мин сезне, Чаллы! Хәерле кич, исәнмесез! Аллага шөкер, ниһаять, янәдән сезнең янәшәгезгә шушы матур, шәхсән минем өчен иң яраткан залларымның берсе. Беренче залым ул да булса Галиәсгар Камал театры, ул мәркәзебез Казан, икенче зал менә шушы зал һәм шушы тамашачы. Шуңа күрә килгәнегез өчен заллар тутырып алкышлар белән каршы алыгыз өчен зур рәхмәт. Бөтенегезне үбеп чыгарыйм. Помада бозыла. Бөтенегезне шушы залга җыелган барлык тамашачыларыбызны узып киткән матур бәйрәмнәр белән тәбрик итәсем килә бит. Нинди бәйрәмнәр булгандыр анысы инде һәрбер кеше үзенә кабул итә. Туган көннәр дә булырга мөмкин, ул 8 мартта, тегесе, монысы, дураклар көне, минем туган көнем бит. Шунысы, тегесе болай. Менә гадәттә концерт башлау бит инде ул, хөрмәтле дуслар, иң авыр мизгел шулай бит. Инде без бүген сезгә зур гына концерт алып килдек. Кичә без Әлмәттә идек. Әлмәттә безнең тамашабыз әле кыска тәнәфес белән 3 сәгать тә 42 минут барды. Шуңа күрә бүген Чаллы тамашачысына кыска концерт күрсәтергә яратмыйбыз. Шуңа күрә бүген 4 сәгать тә 42 минут итәбез, Алла бирсә. Ну, акчаны тагын да күбрәк бирсәгез, көтү куганчы куябыз. Повторно җибәрәбез бөтенесен дә, Алла бирсә. Әйткәнемчә, концертны башлау һәрвакытта да җаваплы эш, әй бит, һәм концерт башлаучыларга, әлбәттә инде, тамашачының алкышлары тагы да көчлерәк, тагы да матуррак, тагы да зуррак булырга тиеш. Мин хәзер үзем турында сөйлим. Менә тегендә йөрибез, монда йөрибез, тегендә солянка куясың, монда концерт куясың. Гомумән инде ул солянкалар шуның дәрәҗәдә теге шәхсән минем тормышымда зур рольне уйный һәм бик күп, бик күп булдылар. Ардым, үзем генә алып барып ардым, шуңа күрә мин сезнең янәшәгезгә үземә булышырга дип әйбит. Татарстан Республикасының иң таза, иң симез, иң юан, иң исле кешесен алып килдем, дуслар. Бергәләп шагыйрәбез каршы алыйк, куллар чабыйк. Урысча әйтмешли, прошу любить и жаловать, чихонь. Чихонь ди. Бик сом дип әйтә алмыйм бит инде син. Хотя бы щука диген инде менә. Щука кылчыклы буламы? Кылчыклы була. Син бит сөеп тә тиле. Кара, кара, син иптәш калып килдем дип әйдә, бүген концертны мин алып бармыйм әле. Син хәзер кызлар шикелле. Юк инде, ник синнән разрешение сорыйм ди, анда просто Илназ бар, тещасыннан мунчага чакыра, шунда барасы килә. Ә мин монда калырга тиеш. Ну син дә барыр, пожалуйста. Ә кем алып бара? Ә кем? Ник бит хәзер теләсә кем, бөтен кеше бит хәзер артист. Ә урамга чыгабыз да, берәр кемне алып керәбез, берәрсе алып барыр иде, мунчага барыйк. Ә шулай дисең? Берәрсен табабыз хәзер. И анда просто бөтенесе төялештеләр уже автобусга, давай. Соңга калмыйм, давай. Җәмәгать, без теге ни, ара-тирә алып баручы дигән кешеләр теге туда-сюда чыгып кереп, бер-ике сүз сөйләп алсалар, аптырамагыз. Ике атна җуынган юк. Шуңа күрә без киттек мунчага. Ә сез алкышларга каршы алыгыз, сәхнәбез түрендә Илназ Гарипов! Хәерле кич, балалар. Рәхәтләнеп, чын күңелдән килеп җитәбез шушы шәһәргә. Кәефләрегез ничек?